Satira юмор журналы, аны күлке көнне карап кына без аерып тормыйбыз. Ул гел күлкедән генә тора, юмордан гына тора, сатирадан гына тора. Беренче елларда чыккан вакытта сугышка хәтле һәм сугыштан соң да әле фельетон жанры бик көчле булган. Ул инде шуңа күрә шуннан калган сүз ул теге 4нче власть дигән нәрсә. Мин уйлыйм, хәзер власть теге хакимлек аның дәрәҗәсе юк хәзер. Бу чынлап дөрес, критика бераз бар, әллә ни күп түгел. Сүз иреге күп булса да, әллә ни кырып булмый. Без шимәтәбез инде, шимәтәбез, но безне дә шимәтәләр бит. Без шимәтеп алганга безгә аның ныграк шимәткәнгә караганда йодрык төшәргә мөрт күбрәк. Журнал айга 2 тапкыр чыга әлегә, ул әле ярты еллыктан соң бер генә чыгачак. Соңга калган юморлар, соңга кала юморлар, бит. Ул вакытында булырга тиеш. Ә безнең телеэкраннарда ул сәгате минутында бара. Шуңа күрә бик мохтаҗлык журналда мөзәккә бәлки юктыр да. Шуңа күрә әйтәм мин, 500ләп бардыр ул бит, бик кызыксынып укучылар һәм шаяручылар, үзләре язучылар, шуннан арта алмый ул. Соңгы елларда ул карикатура дигән нәрсә юк. Чөнки андый карикатура ясалса, берәрсенә тискәре күрсәтергә теләсәк, ул әлбәттә була акчалы кеше, ул әлбәттә судка бирә һәм акча белән һәр нәрсәне дөресен кирәк, мин дөресен әйтәм сезгә, ул отачак сине. Молодец безнең сәясәт, зур уңышка иреште. Миллион тиражлы чаян хәзер 3000-гә төште. 100 меңлек Казан утлары инде 4000-гә калган. Китап елында әдипләр романга 10 мең алган. Сөембикә журналы да тиражга мантый алмый. Бай хатыннар укый белми, әбиләр наз киямый. Монда эшләү өчен бит кайдадыр эшләргә кирәк. Монда килер өчен дә җитми ул акча. Ә кемдер эшләргә кирәк, журналны алып бара кирәк. Беләсезме нәрсә? Ул юмор, сатира безнең халык өчен бигрәк тә кирәк. Ни өчен? Чөнки ул безнең тапкырлыгыбызны, җирәклегебезне арттыра, уйлау сәләтен арттыра. Ә менә юморы булмаган кеше, сатирасы булмаган кеше бездә шул хәтле басынкы татар халкы име. Ул ниндидер түрәгә, начальствога кергә дә өркеп тора, куркып тора, калтырап тора. Нәрсә дип әйтим икән, нәрсә дип сүгеп чыгарыр икән бу, мине дип уйлап тора. Менә элекке журналларда безнең классик язучылар бик нык катнашкан. Алар даими рәвештә үзләренең төрткеләрен, шимиткеләрен барысында бастырып килгәннәр. Бу башка төрле жанрда үзеңне реализацияләү, әйбит. Менә хәзер әйтик, алар классик язучы булырдай безнең әһелләребез, әдипләребез бик сирәк катнашалар монда.